Китап битләрен карап, аралап, ерак чакрымнарны үлчәгәндә, Вакиф Нуруллинның бер язмасына тап булдым. Авылга Таһир Якупов белән Нәфисә Василова килделәр. Мәшһүрләр кич буена моң сипте. Концерт барганда клубның бүрәнә ярыкларыннан тикле пар чыгып торды. Карагыз әле, нинди көчле чагыштыру бит. Халыкның үз моңына, үз җырына, үз артистларына булган кайнар, самими, риясыз мәхәббәте хәтта бүрәнә ярыкларында җанландырырга мөмкин икән. Чыннан да татарның бүгенгесе, татарның киләчәге һәм үткәнен, аның кара урманнары, аның тәфтиләүләре, аның гүл җамалларыннан, аның зөбәрҗәтләреннән башка күз алдына китереп булыр иде микән? Юктыр мөгаен. Әмма тәвә кышыдай утырган сайын койрык чыгарып барган заманнарда сайрар кошлар калды микән? Халыкчан рухта милли үзенчәлекләрне саклап, табигый, саф, көчле итеп җырлау осталыгына бәхетле шәкертләр шын сәхнә йолдызлары үрнәгендә өйрәнә. Консерватория профессоры, данлыклы опера җырчысы Клара Хайретдинова үзе дә бер зур тарих иясе бит. Татар халкының бөек һәм онытылмас җырчылары Наҗия Теркуловалар, Гөлсем Сөләймановалар, Мәрьям Рәхмәнкуловаларның ачы, көчле, яңгыравык, уйнак, бырмалы, тавышлы язмаларын тыңлап үскән Клара ханым татар аһәңле, милли рухлы һәм дә югары культуралы бу сәнгатькә бик яшьтән үк мөкиббән киткән була. Менә миңа руслар повезло. Мин шул чорга эләктем. Композиторлар вакытта исән матур җырлар язалар иде. Чын татарча сүзләре дә бик матур иде, мәгънәле сүзләр иде. Шуңа күрә аннан бит радиода язырга тәсәккемне кертмиләр иде. Аннан теләсә инде җырда узмыйдыр. Бәлки ул артыграк та булгандыр, анда кырыслык, бик хата киртә кую. Икенче якта ул бәлки кирәк тә булгандыр. Телевизорга шуннан соң чыгаралар иде, радиода комиссиядан уса, жюридан. Аннан соң телевизорга рөхсәтләр. Ул заманнарда яшь артистларның юлларына чәчәкләр генә түшәлмәгән. Аның ташлы төерле урыннары да җитеп ашкан. Меңнәрчә тамашачыны куандырыр өчен әле күп киртәләр, вак-вак иләкләр аша узарга туры килә. Җитмәсә әле Клара шәһәр кызы, Казанда туып үскән. Татар сәнгате дөньясында әле дә бер ялгыш фикер хөкем сөрә. Халыкчан рухны, моң-милизмнарны имеш авылда үскәннәр генә татар тормышының бөтен агышын, барлыгын, табигатен, михнәтен, рәхәтен бергә белгәннәр, арбага, трактор, чанага утырып, үзәннәргә төшкәннәр генә, тауларга менгәннәр генә, зифа буйлы каеннарны, талларны күргәннәр генә тоя ала. Әмма Әлфия Абзалованың бер сүзе бар иде. Шын татарча җырларга өйрәнәсең килә икән, сандугач сайравына колак сал. Моңаюны табигать үзе тудыра. Татар моңы, татар яшәгән бар тарафта. Татар тарихына, татар сүзенә, аңына, ак сөтенә, шулпы читегенә, Йосыф Зөләйхәләренә, Таһир Зөһрәләренә, Галия бануларына, тәфтиләүләренә, кара урманнарына, картуфларына уралган. Фәкать татарча җыр яла торган балалар бик күп түгел алар. Халыкка менә качагына барма, эстрада җыры, шунда бер жюригә сынап карарга кирәк. Татарча бер халык җырлап күрсәтәләр. Мин уйлыйм, бер дә аны теге ким кул чапмаслар иде булып, эстрада җырларына караганда. Бүгенге җырларның мин инде теге ылырак булган күрә бик тенә битермим иде. Ни өчен дисәгез, җирәк дигән жуганда гел теге Хаман бейіп, аэробик хавас шекерелерде бейлер. Жыр нәрсе турында, неде мәғінесі бар, сүзлері неде, бір нәрсесінде аңлап болмайды.
Bir гасыр эчендә генә татар җыры дөньяда булмаган, булып та андый дәрәҗәгә җитешмәгән, кеше аңына сыймаслык үзгәрешләр кичерә. Без шулай я юкта, я барда яшәргә күнеккән. Әле 19-нчы йөзләр ахырларында киң җәмәгатьчелектә шактый тыелган сәнгатьнең бу төрен, бәйтләр, мөнәҗәтләр, борынгы көйләр, бормаларын инде 20-нчы гасырга аяк басуга Султан Гыбаши, Заһидулла Яруллин, Сәлих Сайдашев, Мансур Музафаров, Александр Ключарев, Җәүдәт Фәйзи, Фәрит Яруллин, Рөстәм Яхин кебек даһилар опера, балет, симфония, камера инструменталь дөнья киңлегенә алып чыгалар. Шаккатырдай эшләрне зыялы, сәләтле үз-үзләренә гаять дәрәҗәдә таләпчән, тыйнак һәм мәгърур татар композиторлары шаккатырмый гына, тыйнак кына эшли. Җыр тарихы шуны таләп итә. Дөньяның бөек классик әсәрләр рәтенә кергән татар музыкасында тәэсир итү куәте ягыннан моң һәр вакытта беренчелекне тота. Шул ләззәт чишмәсендә коенып, күкрәп үскән татар җыры да узган гасырның 60-нчы, 70-нчы елларында үзенең алтын чорын кичерә. Чөнки ул дәврләрдә җырларны югары дәрәҗәдәге профессионаллар, талантлы композиторлар, җырчы башкаручылар иҗат итә. Табадан төшкән, исе әле тара алмаган яңа җырларны радио, телевидениедә ишетеп, күрсәтеп даими рәвештә халыкка җиткереп тора. Артистларның да Казанга кайтып кергәннәре булмый, илдән илгә, шәһәрдән шәһәргә, ауылдан авылга йөреп, һәр тамашачының йөрәген татар моңында тибрәтәләр алар. Моңлы тавышлы, ихласлы, онытылмаслык башкаруы белән аерылып торган сәхнә йолдызлары. Tahir Якупов, Зифа Басирова, Флёра Сулейманова, Идрис Газиев, Илхам Шакиров, Әлфия Авзалова, Габдулла Рәхимкулов халкыбыз гомерлеккә үз иткән, яраткан моңлы беренче ноталарыннан аның күңеленә кереп калган җырчыларыбыз бит ул. Һәр берсе тиңдәшсез, һәр берсе үзенчәлекле, үз зауыгыннан, Ходай биргән сәләтеннән, профессиональ әзерлегеннән, тавыш мөмкинлекләреннән чыгып, үзенә генә хас булган милизмнар кулланып, җырга, татар моңын өстәп җырлый иде алар. Әмма композитор язган көйләрнең дә, татар халык җырларының да итәге 6, җиңе 7 түгел. Баш-баш таклану, кырга сыймаслык, җырның асылына, сүзләренә, мәгънәсенә йогынты ясаган үзгәрешләр кертү тәүбә диген, хәтта иң-иңнәренә дә катгый рәвештә тыелган була. Менә яңа җыр яздым. Кил күрсәтәм шул җырны. Менә нинди җыр дип уйлыйсыз шул җырны? 75-нче елда язылган. Бүгенге көнгә кадәр иң популяр җыр. Андый җыр башка юк. Казлар китәҗе юкка, төркемнәре белән гел бергә. Казлар китә, ә без якын дуслар, сагынышып килдек күршергә. Рөстәм Яхин шул кадәр таләпчән композитор иде. Аның ноталарында һәрбер ноктасы, һәрбер үттере үтәлергә тиеш иде. 30 елга якын яр чаллы татар дәүләт драма театрының вокал буенча педагогы һәм хормейстеры булып эшләгән Яран Гөл җыр ансамбле җитәкчесе, донлыклы педагог җырчы Әнәс Фәйрушинга татар музыкасы кичергән төрле дәврләрдә Сара Садыйкова, Рөстәм Яхиннар белән бергә иңгә-иң терәп эшләргә насыйп була. Бу тәҗрибә язмышның иң зур бүләге иде ди ул. Даһилар биреп калдырган киңәшләр, гадел, гамәл, татар җыры кушкан өмет. Бүген дә ул остазлары кебек үз артистларына күчәрдән чыкмыйча, җырны уйланып, изләнеп, күңелләрендә кайнатып, уйнатып башкаруны таләп итә. Канатсыз, тешсез, төссез булып калганчы, күп булып шүп булганчы, аз булсын да, үз булсын. Соңгы вакытта шамасын югалта башладылар. Ягъни җырның асылы югала башлады. Асылы. Ул бит нәрсәгәдер багышлап чыгарылган ул җыр. Ниндидер хисләр булырга тиеш анда.
Хәзер нәрсә? Эстрадага чыгалар да җырны әзрәк берәр куплет акрыгына җырларны тотыналар, аннан соң сикерергә, тотыналар, шинарга, нилегенә кыламыйлар, менә шул эшне пошыра. Бик эшне пошыра. Менә шушы халык көн бутарлау дип атала. Бутарлау. Мин үзем нәкъ шулай дип аңлыйм аны. Менә элек казымәләрендә казы җылкканнар, әйтәйме? Җылкканнар. Менә шул бутарлап җырлау шамасы. Җырның асылын югалтмыйча. Менә шул чагында җырны эшкәртергә була. Минем таңнар әле үтмәгән. Яфракларда шыкыллар китмәгән. Яшьлегемнең тәүге чәчәк. Мине борчыган бер әйбер бар бүгенге эстрадада, ул да булса безнең көйләребез, татар көйләре булып санала бит инде ул. Бүгенге сәхнәдә алар рус төсмерләрен, рус көйләре төсмерләрен ала башладылар. Кайсы бер көйләрне, кайсы бер җырларны сүзен әгәр дә русча алыштырсаң, без аны аңламас идек, моны татар кешесе язган. Бу татар көе икәнен. Менә шуңа күчеп бару мине бик борчый. Аннарсын мине борчый тел. Татар әдәби телендә теленең менә бу җыр сәнгатендә бик нык аксый башлаганы. Чөнки сүзләрдә дөрес әйтелми, басымнар дөрес әйтелми. Шуның аркасында хәтта җырның текстын дөрес кабул итмәү мөмкин. Аңламый калырга да мөмкин. Менә шул дәрәҗәдә бузыла сүзләр. Нөрсинеке һаман да шул бер көй диярсез. Әмма алар әйтмәсә, кем әйтсен? Бер караганда кайчандыр сәхнә түрендә балкыган, мәйданнарны җыйган һәм бүген сүнәргә, сүрелергә мәҗбүр ителгән, әмма әле дә үз тавышында, моңында, җырында, сүзендә җуймаган, күләгәгә кире барган, яраткан артистларыбыз кузгаткан мәсьәләләр һич тә сөйләнми торган әйберләр түгел. Әмма сөйләп кенә ерак китеп булмый шул. Аккан суларың зур булса да, аның кичкенә генә инешеңне бүген каян табарга? Әзрәк саграк та булырга кирәк. Алып баручыларга да, оештыручыларга да. Эстрадабызның якты йолдызы. Мин ул кешене беренче тапкыр күрәм. Ул нинди якты йолдыз? Кашан якты йолдызга әйләнгән ул? Йолдыз булыр өчен менергә кирәк бит әле. Йолдыз ул Хайдар Бегичев. Йолдыз ул Илхам Шакиров, Әлфия Абзалова, Фәрида Кудашева. Бар алар, әйме, бармак белән генә санарлык. Якты йолдыз булырга. Анасын әрсезлек хакында әйтәсем килә. Яшь җырчыларның кайберләре бик әрсез. Бер көнне тыңлап утырам, интервью бер яшь җырчы исемен әйтмим. Бер кыз белән, әйме? Сорау әйтә. Мин ди туганнарым арасында да, дусларым арасында да сүз бирдем. 25 яшькә кадәр мин заслуженный артистка булырга тиеш дип әйтеп. Мин шаккаттым. 25 яшькә кадәр ул ничек заслуженный булырга мөмкин, атказанган булырга мөмкинсең. Һәм алдым ди ул аны. Анда алып баручы сорау бирә, сезнең сольный концертыгыз булдымы? Юк, сольный концерт юк, бирмәдем ди. Сольный концертлар булмаган. Бер инде хит номеры да юк. Җыры да юк, хәтта әйтергә менә бушлы җырлый торган җыр бик матур җырлый. Әйтерлек җыры да юк бит әле. Звонин алып та куйган. Казанда гынамысың безнең йолдызлар? Менә хәзер бөтен үсе менә Казанга җыелган кебек, әйме? Ә бит безнең Татарстанда гына түгел, әйме? Без бит халык гомумән әйткәндә 70% бөтен Россия, бөтен дөнья буенча таралган. Һәм анда да талантлы кешеләр күптер әле, әйме? Мин үзем бу турыда уйламыйм түгел. Чөнки без бит башкалада яшәмибез инде. Талантлы җырчылар әлбәттә алар бөтен Татарстан буйлап татар яшәгән бөтен җирдә дә бар. Талант ияләре. Ләкин менә шул Казаннан читтә яшәү сәбәпле алар күренмиләр. Теге кеше алдында бүген бит әле кеше тамашачы алдында, халык алдында гына күренү аз бүгенге көндә. Бүгенге бик мөһим синең җитәкчеләр алдында күренүң. Түрәләр алдында синең аларның күреп танулары бик мөһим. Менә мисал өчен перифериядәге теге читтәге артистлар әлбәттә бу әйбергәдән мәхрум. Әмма дә ләкин бит бу алар эшләми дигән сүз түгел. Алар иҗат итми дигән сүз дә түгел.
аларның талантлары җитәрлек түгел дигән сүздә түгел. Алар Чаллыда яши, алар әлбәттә, алар башка җирдә, алар тырышалар, алар шушы сәнгать өчен, алар шушы татар милләте өчен, татар җыры өчен шулай ук җаннарын, тәннәрен биреп эшлиләр, тырышып концертлар куялар. Ләкин аларны күрүче генә аз. Әмма дә ләкин алар дип әйтмим, без дип әйтә алам мин. Biz de şolay эшлибез. Тау Мөхәммәд янына килмәгәч, Мөхәммәд тауга барырга тиеш. Димәк, сез үзегез менә артистларга, район артистларына Казанга барырга мөмкинлекләре булмагач, димәк Казан үзе барырга тиештер. Шулаймы, районнар буенча эзләп барырга тиештер. Район җитәкчеләреннән дә тора иптәшләр. Менә район җитәкчеләре әйтә икән, менә без фәлән акча күчерәбез, безнең районны күрсәтегез дип. Нигә шулай эшләмәскә? Ул бит әллә ничә сыер хакы булмый. Лек шулай алып баралар. Әле без Минзәләдә яшәгәндә без самолет белән барадырык, телевидениеларга самолет белән. Миңа хәзер нишләпсең син хәзер телевизордан гыжырламыйсың дигән булалар да инде, урамда инде. Бөтен кеше белән исәнләшеп йөрибез бит инде Чаллыда. Мин җуанайгач телевизорга сыймый башладым дим дә башта. Аннан соң әйтәм, безне чакырып гыжырлаталар. Без атна саен диярлек телевидениедә булдык. Әйме, bütün темага да җырладык без анда. Менә шундый, шул темага җыр кирәк диләр дә, Вәсим тиз генә төнлә сочинить итә шул җырны. И барып иртән безне корат ансамбле белән җырлыйбыз инде. Мен әйтәм, әле безгә гонорар килә. 8 сум, 7 сум, 11 сум да килгәне бар, ул бик күп инде ул. 11 сумга 2 атна яшәп буладыр ул чагында. Мен әйтәм, шушы яшемә җитеп, акча түли телевизорга кирип йөрмибез инде дим. Дәрәзәңне ачып кош очырдан, ул кошчың әни дидем. Сарман, Минзәлә, Мамадыш, Ярчаллы, еллар, айлар тәгәрмәш өстендә күпме җирләр ураган. Данлыклы Ныкрат вокаль-инструменталь ансамбле үз вакытында Мәскәүгә хәтле барып җитеп, татар җырын таныткан җырчылар. 300дән артык әсәргә көй язган, 60тан артык татар театрлары спектакльләрен музыкага салган Вәсим Әхмәтшинның мәйданнарны кузгаткан уян татарлары да, мәхәббәткә, саф хисләргә гимн булып яңгыраган Асия Әхмәтшинаның кошлары да әле дә хәтердә яктырып, күңелләрнең иң нечкә кылларын кузгата бит. Айхан кылышларын кабат итмәгез, ерак илләрдә. Әмма кем яза да, кем җырлый, кемгә калды сәхнәсе, халәтеңә күрә сәләтең, яңа заманның үз җыруы җыр, үз көйе көй. Язмыш шулай, берсенә алабай, берсенә ялагай. Кесәң калын булса чыгып, авызыңны ачып торсаң да ярый диләр. Мондый хикмәт чыгаручылар да хәзер җитәрлек. Җыр бакча җимешенә түгел, акча җимешенә калды. Кемдер ота, кемдер оттыра, кемнедер заман оныттыра. Büyük eğine tağına, başlarında vala dağına sırdılar. Tilkuyuna, vay tilkuyuna. Кайчандыр гади КамАЗ эшчесе, музыкаль белеме булмаган, авылда туып үскән Габидулла Хөрмәтуллинның җыр фестивальләрен яңгыратып, тавышының көче, аһәңе жюри әгъзаларын таң калдырган була. Бүген дә Татарстанда концерт-фестивальләр күп уза. Аларда да яңа исемнәр калкып чыга, яңа йолдызлар кабына. Кабына да янып тора да сүрелә. Халык хәтере бик кыска шул. Халыкны аңлап табылмый, кешене моңланып җырлап кына бит концерт куям дип, концертта кешенең килүе кирәк. Шундый белән мин үзем менә күпме генә моңланып җырласам да, радио халыкта яратканы булды инде. Концертлар да куеп бергән булды. Ул азрак аңлап булмый кешене ниндидер
акырып, бакырып җырлый торган кешегә халык җыбыр 9 көн, 10 көн коялар бит ана. Мен инде исемнәрне белән әйтмим. Мен шуңа күрә үземә бер бәләкәй генә бизнес ачтым да, мен әйтәм, булай җырлап йөреп кенә авыр булачак. Шулай итеп, кайда чакыралар, мен үзем шунда барып, халыкның күңелен күреп кайтам, күрәм. Сәхнәгә чыгар өчен син әллә нинди талантлы булсаң да, бу гына җитми бүгенге көндә, әйме? Залларны җыю, сәхнәләрдә гел итү. Менә шундый сорау бирәләр бит инде. Биргәлиләр. Син кая югалдың ул дигән сорау менә. Син кая юкка чыктың? Менә аңа бик җайлы гына да бер уйласаң җавап бирергә булаймы? Бүген менә нәкъ сез әйтмешли, теге ниндидер яхшы, ниндидер талантлы җырчы булып кына син тамашачы күз алдында дигән сүз түгел бу. Чөнки бүген экранда булыр өчен, радиода булыр өчен барыбер ниндидер чыгымнар кирәк. Шул чыгымнарны күтәрә алсаң син, шуңа син әзер булсаң, ниндидер бер читтән бер төрле ярдәм табып, син экраннан да, радиодан да бөтенләй төшмәскә мөмкин. Менә әйтәләр бит, менә сәнгать ул халыкның зәвыгын үстерә, әйме? Әгәр дә безнең сәнгатебез менә шундый, әйме, сез әйтәсез бит инде, төрледән төрле кем нәрсә яза, шуны чыгып җырлый, әйме? Әгәр дә безнең сәнгатебез шундый, димәк безнең халыкның зәвыгы үсә аламы шундый сәнгатьтә, юкмы? Юк, әлбәттә. Беләсезме, музыка сәнгате һәм эстрада әхлаки тәрбияләү, эстетическое, нравственное воспитание. Ул аның төп юнәлеше шул бит булырга тиешле. Күңел ачу гына түгел. Күңел ачу бит ул ана өстәл артында утырдыңмы, менә сиңа күңел ачып җырлыйм. Ә монда һәрбер концерт, һәрбер шара, һәрбер мәҗлис аның төп максаты әхлаки тәрбияләү, эстетик тәрбияләү кирәк. Аның турында онытмаска кирәк. Йолдыз 80 мең генә ай белән кояш бер генә дип юкка гына халык җырламаган. Яңа йолдызлар ачуда хикмәт юк, хикмәт башкада. Без бит әллә кайчан билгеле булган Зөһрә һәм дә Чулпан дип җырларга кергән йолдызларның серләр пәрдәсен дә ачып бетермәгәнбез. Балалар бакчасыннан башлап мәктәптә һәм башка уку йортларында менә музыка дәресләре булырга тиеш. Менә чөнки кызганычка каршы, менә балалар бакчасында нәрсәгә өйрәнәләр балалар? Күбрәк шушы шытыр-бытыр эстрадага. Мәктәптә музыка дәресләренә хәзер игътибар бик кими башлады, кызганычка каршы. Ә менә мин укыганда без мәктәптә җыр дәресләрендә татар халык җырларын җырлый торган идек. Татар халык җырлары. Композиторларның әсәрләрен өйрәнәдек, аларның иҗатын өйрәнәдек. Менә ул нәрсәгә игътибар хөкүмәттән булсын иде ул. Чөнки анасы белән керә, әйме, менә шул балалар бакчасында мәктәптә кешенең менә шуныгы аның теге культурасы, аның бит менә шунда ул шунда барлыкка килә ул, дөньяга карашы. Ул менә теге попса, ул бик шир, ул вирус кебек бик начар нәрсә. Ул әгәр кирип китә икән яшьнең күңеленә бер бала чаганың бер нидә, әйме, онан чыкмый ул. Ул бер зараза шунда утыра ул аңа, шуннан башканы да белми. Менә минем берничә шулай балалар белән кайбер уку йортларында, техникумнарда булай менә шулай сөйләшеп утырганда, әйтегез әле, бер татар җырын беләсезме? Менә кызганычка каршы берничә кеше бер җырны да белмиләр. Бер кеше әйтеп җибәрде туган тел дип, и все. Калганнары белмиләр. Халык җырлары халкыбызның һич тә тутыкмас вә күгәрмәс саф раушан көзгеседер дип кайчандыр үз бәясен биреп алдырган була бөек Тукайыбыз. Ялгышканмы? Юк, ялгышмаган. Саташканмы? Юк, саташмаган да, адашмаган да. Яхшыга юрарга тырышкан. Безне җылытыр өчен, безне елатыр өчен, безне җырлатыр өчен нәрсә җитми микән? Шит ят чапаннар бүркенгән, шит ят авазлар кергән, какофонияга әйләнгән бу дөньяны тынычландырыр өчен,
рәткә китерер өчен, бәлкем, сихәтле татар моңы җитмидер.